Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Теләче телевидениесенең атна вакыйгалары тапшыруын башлап җибәрәбез. Алдагы минутларда студияда сезнең белән мин Илмир Әхмәтҗанова булырмын. Бүгенге чыгарылышта. Юлларда янә юл һәлакәте. Түләшки елгасы алга таба нинди булачак? Яшьләр көнендә районыбыз яшьләре ничек ял итте? Районыбыз көннән-көн матурлана, төзекләнә. Озакламый Түләшки елгасын танып та булмаячак. Елга ярында ял паркы төзелә башлады. Шул майдан халык тыңлаулары узды. Узган атнада төгәлрәге 24 июнь көнне Батыр спорт комплексында Түләшки елгасы ярында паркны төзү буенча халык тыңлаулары узды. Шунысын да әйтү кирәк, халык тыңлауларында Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановның парк һәм скверлар буенча ярдәмчесе Наталья Фишман да булды. Чарада муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов, районыбыз җитәкчеләре, активистлар катнашты. Түгәрәк өстәл артында барган сөйләшүдә райондашларыбызны кайчандыр Түләшки елгасында су куенган, балык тоткан вакытлары хакында сөйләде. Вакытлар узгач чиста балыклы Түләшке ташландык хәлгә килә. Елга ярлары чүп-чар белән тула. 2012 елдан башлап елгага төшү өчен башкычлар ясалды, җәяүлеләр өчен брусчаткалардан юл җәелде. Юлга аркылы чыгу өчен күперләр урнаштырылды. Бу көнне яшь архитекторлар төркеме булачак паркның эчтәлеге белән тулырак таныштырды. Идея проекта по сохранению уникальной природы и ландшафта, который здесь есть, тесно переплетается с мотивами народного творчества, которые здесь есть, поскольку орнамент, как ничто другое, в культуре рассказывает и затрагивает природную составляющую, то есть как символ транслирует. Здесь как раз пешеходный променад от центральной улицы Мандржский тракт с главным входом, и далее мы попадаем в парк. Шестая зона садоводства. Здесь развивается сад, располагается больница. Сөйләшү барышында халык су куену урыннары булдыру, сәүдә ноктасы, велосипед юлы кирәклеге хакында тәкъдимнәр көтте. Шунысын да әйтү кирәк. Теләчеләрнең язгы ташу вакытында паркны су басмас микән дигән борчуы бар. Казан кунаклары халыкның борчыган һәр соравына тулы җавап бирде. Здесь у нас был небольшой конфликт, да, то есть была попытка расширить русло реки. Это недопустимо. На сегодняшний день мы стремимся сохранить естественное русло. Какие у нас есть плюсы, какие минусы, да, если сохраним естественное русло? Во-первых, во время весеннего полугодия вода же идет большим объемом, вы сами видите, да, уровень воды поднялся, очень сильно поднялся. Естественное русло реки позволит, ну, скажем так, сохранить те функции, которые мы сюда внедряем. Детские площадки, скажем так, пешеходные, да, прогулочные дорожки. При этом, если мы, скажем так, не расширяем в период весеннего, в период лета, уже, когда вода уже на минимуме находится, мы хоть чуть-чуть наблюдаем воду, уровень воды наблюдаем. А если мы ее расширим, полноценно расширим, то мы вообще никакой воды не увидим. Абсолютно никакой. Парк быел Теләченең яңадан торгызылуына 25 ел тулу уңаеннан ачылыр дип планлаштырыла. Проект нигезендә Түләшки елгасы ярында спорт белән шөгыльләнү өчен балалар һәм яшьләр өчен майданчыклар төзү, чәчәкләр, төрле җимеш, декоратив агачлар утырту күздә тотыла. Паркта йөргәндә Теләчедәге һөнәрчелек тарихы белән танышып булачак. Шунысы да мөһим, парк ясалганда Түләшки елгасының табигыйлыгы юкка чыкмаячак дип ышандыра проектны эшләүчеләр. Паркның нинди исем йөртәсе әлегә билгесез. Әлеге мәсьәлә буенча да халык фикере исәпкә алынды. Дәүләт имтиханнарын уңышлы гына тапшырган укучылар кулларына аттестат алды. Чыгарылыш кичәсеннән без әзерләгән видеоязма. 24-25 июнь көннәрендә районыбыз мәктәпләрендә чыгарылыш сыйныф укучыларына аттестат тапшыру тантаналары булып үтте. Теләче урта мәктәбен 59 сыйныф укучысы, 11 сыйныфны тәмамлаучы 35 егет-кыз кулына аттестат алды. Олы тормыш юлына аяк атлаучы егет-кызларга изге теләкләрен мәктәп директоры да җиткерде. Сегодня у нас выпускной, к которому вы стремились целых 11 лет. Пройдя много преград, экзаменов, вы сегодня получите аттестат о среднем общем образовании. А завтра у вас начнется взрослая жизнь, а школьные годы останутся лишь воспоминаниями. Но помните, школьная дверь всегда будет открыта. Мы будем ждать вас. Желаю, чтобы вы нашли ту профессию, которая вам интересна. Пусть вам сопутствует всегда
Счастья, здоровья, удачи, удачи в жизни, удачи в поступлении, удачного вечера сегодняшнего, пусть он пройдет весело, задорно, без происшествий. И, конечно, пусть этот вечер запомнится на всю оставшуюся жизнь. Моңсуда шатлыклыда булган бәйрәм кичәсендә укучыларның әти-әниләре дә катнашты. Балаларына белем, тәрбия биргән мөгаллимнәргә аларның да әйтер сүзләре бар иде. Кадерле укытучылар, biz sizga cheksiz rahmatli. Авыр хезмәтегездә сезгә сабырлык һәм зурдан-зур уңышлар телибез. Балаларга да киләчәктә үзләре теләгән юлдан тайпылмыйча, безнең һәм укытучыларның йөзләренә кызыллык китермичә, яхшы гына укып, әйбәт эшләргә урнашуларын телибез. Ак юллар сезгә, балалар. Бүген укучылар мәктәп яраткан укытучылары белән саубуллаша. Алар башкарган җырлар, биюләр дә кичәгә тагы да моңсулык өсти кебек. Районыбыз мәктәпләрендә 162 9-нчы сыйныф укучысы, шуның 16-сы бик яхшы билгеләр белән, 88 11-нче сыйныф укучысы кулына аттестат алды. Илмир Ахмаджанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. 22 июнь илебез өчен иң кайгылы ачык күз яшьле көн. Шушы уңайдан быелда районыбызда туган якларына әйләнеп кайта алмаган батырларны искә алдылар. 22 июнь кайгы һәм хәтер көн уңаеннан район мәдәният йорты каршындагы мәйданда митинг узды. Районыбыз халкы катнашкан чарада муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов та чыгыш ясады. Бу сугышларның кат очкыч үлемнәренә килгән җимерекләрне аларны исән чыгармаска һәм инде җәмгыять тә, җәмәгатьчелек тә, кешелек тә бу сугышларга анализм биреп, аларны булдырмаска, аларны булдырмас өчен бөтен көчен куярга, һәр кешеләргә тырышырга, эшләргә тиеш. Чара барышында ватан азатлыгы өчен вафат булган якташларыбызның якты рухы 1 минутлык тынлык белән искә алынды. Аннары митингта катнашучылар сугыштан кайтмаган каһарманнар истәлегенә куелган мәңгелек утка чәчәкләр салды. Бүгенге көндә Теләче авылында яшәүче Әхмәтхан Галимуллинга да сугыш мәхшәрен татырга туры килә. Кайгы һәм хәтер көнендә ул янә Бөек Ватан сугышын хәтерләде. Голос Левитана слышал во многих городах. Пришлось бывать в некоторых странах Европы. Отношение к Советскому Союзу везде было, в основном было восторженное признание великого значения Советского Союза по победе над фашизмом, над фашистской Германией. Кайгы көнендә менә шулай елдагыча батырларны искә алдылар. Илмир Ахмаджанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. 27 июнь Россиядә яшьләр көне буларак билгеләп үтелә. Елдагыча күркәм традицияне дәвам итеп, быелда Теләченең ял паркында бәйрәм чарасы узды. 27 июнь елда яшьләр көне буларак билгеләп үтелә. Шул майдан традиция буларак район ял паркында да бәйрәм чарасы уздырыла. Быел исә әлеге бәйрәм узган шимбә көнне булды. Бәйрәмне районыбыз җитәкчеләре ачып җибәрде. Яшьләр көнендә җыр бию тынып тормады. Районыбыз үзешчәннәре ял концерты куйды.
Сату нукталарында төрле тәм-том сатылды. Быелгы бәйрәмдә балалар да читтә калмады. Алар рәхәтләнеп батутта сикерде, квадроциклларда йөрде. Яшьләр көненә карата оештырылган бәйрәмдә Буяулар фестивале дә булды. Елдагыча футболны бәйрәмдә катнашучылар кызыксынып күзәтте. Чара яшьләр дискотекасы белән төгәлләнде. Илмир Ахмаджанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Сәламәт тәндә сәламәт акыл ди халык. Теләчеләр дә әлеге гыйбарәгә йөз тотып яши. Районыбызда ачылып килүче спорт майданчыклары шуның ачык мисалы. Спортны үз иткән Теләче районы халкына бигрәк тә яшь буынга спорт белән шөгыльләнергә, сәламәтлекләрен ныгытырга мөмкинлекләр тудырыла. Соңгы 5 елда районда республика программасы нигезендә 10 артык спорт майданчыклары төзелеп, кулланышка тапшырылды. Узган атнада шундый спорт майданчыгы Олы Мәтәскә авылында ачылды. Майданчыкны ачу тантанасында муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе Рөстәм Нуруллин да катнашып, авыл халкына, яшьләргә үзенең теләген җиткерде. Һәр авылда безнең спортка чыганырга шартлар тудырылган. Бөтен зур авылларда дип әйтик, менә хоккей мәйданчыклары бар, спорт заллар бар, спорт площадкалары бар. Менә зур Батыр спорт комплексы бар, безнең уңышларыбыз да бар, безнең көрәшчеләребез, хоккейчыларыбыз, Оренбур спорт буенча зур уңышларыбыз бар. Алар безнең республика күләмендә түгел, дөнья күләмендә танылган җегетләр. Шул вакытта менә сезнең авыл җирлегендә дә менә Лесной бистәсеннән волейболчыларыбыз көрәш сездә бик алга киткән, молодцы. Спорт инде ул сәламәтлек нигез әйтеп үттеләр. Нәрсә дип әйтәсе килә. Менә бу спорт площадкасында һәр вакыт балалар тавышы тынмасын, бер кышанда яшьләр тавышы тынмасын, бу спорт площадкасы һәр вакыт шатлыкларга китереп торсын. Тагын бер тапкыр бәйрәм белән бөтенегезгә сәламәтлек, саулык, и безнең кичкенә генә бүләгебез бар. Тапшырып күрсәтегез. Шундый сертификат, сетка для футбольных ворот, тупларны алды Айдар Тәвәлер. Кемгә тапшырабыз? Сувенир сезгәме? Чара барышында ГТУ нормативларын тапшыру буенча алтын значокка ия булган укучылар да бүләкләнеп узды. Авыл халкы, аеруча спорт сөючеләр, шушындый уңайлы майданчык төзелүгә куанып бетә алмый. Алга таба волейбол, баскетбол кебек спорт ярышларында да уңышларга ирешербез ди Илдар Камалиев. Безнең авылга мәмән бит инде ул. Кайсы ярышка барсак та бөтен ярышка барырга тырышабыз, бөтенесенә дәяргә тырышабыз. Менә алар белсә волейбол белән баскетбол нием булгач, алар белсә алардан да яхшырак результатлар күрсәтербез дигән өмет белән. Булар алар белсә булай да җәйбе уйныйбыз, футболларын, волейболын берсендә калдырмыйбыз. Шуңа күрә әлбәттә кирәк инде безнең авылда мондый мәйданчык. Олы Мәтәскә урта мәктәбе директоры Марат Сыңгатуллин да бу майданчыкта балалар тавышы беркайчан да тынып тормас диде үз чыгышында. Кадерле укучылар, Рөстәм Насыйков әйтеп үтте, спорт ул сәламәтлекнең нигезе, сәламәттән дә сәламәт акыл дигән татар халык мәкале бар. Мин сезне инде бу спорт площадкасын бер дә буш тотмассыз дип ышанып калам. Травмалар алмыйча, аны ватмыйча, җимермичә, озак еллар буе уйнарга язсын. Һәм инде мондагы бөтен кунакларны мин ышандырып калам. Бу стадион безнең беркайчан да буш торачак түгел. Күптән көтелгән мизгел спорт майданчыгына беренче адымнарны атлап керү өчен тасма киселде. Укытучылар, балалар волейбол уйнады. Бу көнне Югары Кибәхуҗа авылында да спорт майданчыгы ачылды. Кибәхуҗалыларның шатлыгын муниципаль район башлыгы урынбасары Айрат Фатхуллин да уртаклашты. Бары тик шуны телис килә, бу спорт майданчыгы инде безнең яхшы инде файдалансайды дип әйтәсем килә. Монда инде бу спорт площадкада балалар тавышы, шулай бит өлкәннәр өчен дәген әлбәттә уңайлы площадка. Бу волейболда, футболда, баскетболда барлык игровой шушы спорт төрләрен уйнап була, шулай бит. Шуңа күрә бер вакытта да монда тавыш тынмасын дип әйтәс килә. Тантаналы шартларда майданчыкка керә торган ишектәге тасма киселде. Олысы да кичесе дә волейбол уйнады. Районыбыз җитәкчеләре дә балаларга кушылды. Мәктәп укучылары да авылларында бар уңайлыклары булган спорт майданчыгы булуга шат.
Әлбәттә, бу мәйданчык безнең авылга бик кирәк, чөнки безнең авыл һәр ярышта катнаша дигәндәй. Мин дә үземдә спортны яратам һәм шушында шөгыльләнербез дип уйлыйм. Авыл җирлекләрендә шушындый спорт мәйданчыклары булу һәр кешегә үз вакытын файдалы һәм күңелле үткәрергә мөмкинлек бирә. Авыл халкы фикеренчә, балалар кая барырга белмичә йөрмәй. Мәйданчыкта спорт белән шөгыльләнә, иптәшләре белән аралаша. Сүз дә юк. Спорт мәйданчыклары, спорт белән бәйле һәр нәрсәдә авыл өчен бик кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки балалар бит инде балалар алар. Аларга ничек кенә булса да энергияларын чыгарырга кирәк. Шуңа күрә инде әгәр дә безнең күз алдыбызда спорт мәйданчыкларында була икән, әтиәнигә дәгән тыныч була, кем әйтмешли куркынычсызлык кагыйдәләре өчендә бөтенесендә тыныч була бит инде. Безгә бик кирәк иде. Без бик шатландык. Әле biz инде максабаш тавышканнан соң уйлаган идек, безнең кибә хуҗага әле булмады бу дип. Менә безгә дә булгач инде без бик шатландык. Бу көнне тагын шушында ике спорт мәйданчыгы Теләче авылының кооперативный 1 һәм магистральный урамында ачылды. Илмир Ахмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Теләчедә зур мәйданнарны биләүче теплицалар инде төзелеп бетү алдында. Әлеге теплицаларда нәрсә үстереләчәк? Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Теләченең сәнәгать мәйданчыгында янә төзелеш күрли. Бу юлы теплица төзелә. Теплица махсус конструкция буенча җыела. 5 теплицаның берсенең эше тәмамланган, чәчәкләр үстерелә башлаган. Озакламый калган 4-сендә дә эш бетәчәк ди җитәкчелек. Планнар үзгәреп тора, к сожалению. Башта теге 1 июльгә бетермәкчик. Битер булмый. Конструкциялар кайтып җитмәгән, менә бүгенге көндә кайтып җитте. Где-то может уннарына эшләрне бетеребез инде, строительный часть. Бу конструкциялар заводской, Агриталсервис дигән компания эшли буларны. Бу компания корнями Италиядан. Анда учредителләр, ниләр иностранцы. Заводның производствосы Краснодарда. Алар шул пленка белән эшләр инде. Пленка, нишләп пленка, ул дешевлерәк чыга. Поликарбонат чөнки кыйбат. Һәм теге үзенең свойстволарын, кышкы свойстволарын инде жылыту, нитү, ансына поликарбонатка бирешми инде ул. Нормально. Менә монда безнең күз алдында 5 теплица, бу ничә квадрат мәйданны билгәчәк? Общая площадь моның почти 5000 квадрат. 5 теплица 900 квадратлы, һәм коридор булачак технологический 500 квадратка. Богородский роза исеме астында эшләүче теплица букетлар ясау өчен чәчәкләр үстерү белән шөгыльләнә. Бердә үсентеләрне зурак шүлмәкләргә утыртып үстерәләр дә баш калабыз Казанга һәм заказ бирелгән башка шәһәрләргә озаталар. Стройка турында, төзелеш турында без сөйләштек. Менә бу теплицада нәрсәләр үстерелә башлады икән һәм менә буны сез кая озатасыз, урнаштыру урыннары бармы икән? Менә бу планнар буенча да таныштырып китсәгез иде. Таныштырып китәм. Безнең монда үстереләчәк срезкага бөтен культуралар. То есть теге букетларда куллана торган инде. Флористлар эшли торган бөтен материал. Вот. Буларны кая җибәрәсез инде? Килеп алалармы, я булмаса алдан заказ белән ничегрәк менә бу эшне җайлап җибәрдегез? Заказ белән килеп ала торган балалар инде. Предварительно теге согласованиялар бар, ниләр белән компаниялар белән, Мәскәүләр белән, Питерлар белән, Краснодардан шул ук, аннары Казаннар инде, естественно. Поволжья тагын берничә компания бар, эшләргә теләге булган. Шулай. Әле беренче партияларны озатып карадыгыз микән? Юк әле пока посадка барган беренче партия. Аннары соң менә бу теплицада без күрдек шушындый чәчәкләрнегә букетлар ясау өчен үсентеләр үсәчәк. Башка теплицаларда нәрсә үстерү уе бар? Менә һаманда шушлармы, розалар булачак микән, я булмаса яшелчәлеккә йогынты ясыйсызмы? Бу бар бөтен теплица барысында 5-сендә дә гел шул срезка гына булачак. Розалар булмый, розалар ул отдельная тема. Алар өчен икенче төрле конструкциялар кирәк, икенче төрле технологиянда все другое. Вот. Теплица ел әйләнәсендә үз эшчәнлеген алып барырга исәп тота. Бүген бердә 4 төрле чәчәк үсә. Шунысын да әйтү кирәк. Теплица эшли башлау белән районда өстәмә эш урыннары да туган. Еллык объем где-то 8 мең булачак. Бу инде круглый год эшли торган булачак. Ая. Һәм инде ничә кеше менә шунысы да бик кызыклы. Ничә кешегә эшле булды икән районыбызда? Сезнең 21 кеше бүгенге көндә.
Саткамда кирдей. Рахмат яусын менә миндәге ничә ел буе эшсез яткан идем, әйбәт булды менә эшле булдым. Миннән башка тагын калган кешеләр дә бар бездә, эшсез кешеләр менә. Күпме кеше эшле булды. Әле менә булар төзелеп беткәч тагын күпме эш урыны булачак. Хәзер букетларда күзне иркәләүче чәчәкләр Теләчедә дә үсәчәк. Моның өчен байтак майданны биләгән Богородский роза теплицасында бар шартларда тудырылган. Заманча технологиялар кулланып төзелгән теплица озакламый үзенең җимешләрен дә бирә башлар. Эльмира Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. 2015 елда Теләче районы биләмәләрендә 19 котыру чире очрагы теркәлгән. Татарстан күләмендә бу сан 300-дән артык. Бу көннәрдә районыбызда төлкеләр күп йөри торган урыннарга котыру чиренә каршы вакциналар куела. Әлеге дару вакцина ит һәм балык калдыкларыннан кушып ясалган. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Билгеле булганча безнең узган елда 2015 елда 19 очрак котыру чире булды безнең район территориясендә гына. Һәм бу сан безнең Татарстанда 300-дән артыграк булып китте. Безнең Татарстан регионы Россия Федерациясендә лидерларының берсе булып саналды. Шуңа күрә безнең управлениенең җитәкчесе Алмаз Габдрәүшнең тырышлыгы белән шушы кыргый хайваннар җәнлекләргә оральный вакцина дип әйтү менә шушы бирүне 2016 елда тәэмин ителде. Бу инде безнең беренче кварталда без моны 12,000 доза тараттык. Бу вакцина инде карып биткәндә генә биткәндә бөтен район территориясы буйлап таратылды бу. Һәм дә инде менә бу без как куркыныч зонага кергән инде икенче кварталда шушы 8,000 доза икенче партия таратыла. Һәм дә бу инде Алла берсә өченче партия таратылачак. Сентябрь ахырларында, ноябрь башларында өченче партия шушы вакцина таратылачак. Әлеге эшчәнлекнең инде файдасы күренә башлаган. Алга таба районда котыру чире очраклары күзәтелмәсен дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, алга таба дәвам итәбез. Бүген юлларда машиналар көннәп түгел, сәгатьләп арта. Шуңа бәйле юл транспорт фаҗигалары да башка еллар белән чагыштырганда югары. Агымдагы елда районда 3 юл транспорт фаҗигасы теркәлде. Әлеге һәлакәтләрдә 9 кеше вафат булды. 5 кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алды. Узган шимбә көнне 25 июньдә янә Казан автомобиль юлының 86-нчы чакрымында юл транспорт фаҗигасы. Бирдә 10 кеше утырган микроавтобус белән җиңел машина бәрелешә. Һәм бирдә 8 кешенең гомере өзелә. 4 кеше авыр тән җәрәхәтләре белән шифаханәгә озатыла. Алар арасында балаларның да булуы ни кызганыч. Якыннарның тирән кайгысын уртаклашабыз. Бүгенге көндә юлда транспорт фаҗигасы факты буенча җинаять эше кузгатылган. Районыбызның ЮХД хезмәткәрләре балаларны махсус утыргычларга утыртып йөрергә, юл йөрү кагыйдәләрен саклап, юлларда игътибарлы булырга чакыра. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, Теләче телевидениесенең атна вакыйгалары тапшыру инде ахырына да якынлашты. Мин Эльмира Әхмәтҗанова, сезнең белән шушы урында сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Бүген ил алгарыш үсеш юлында булуга карамастан, электр үткәргеч линиялардан энергияны законсыз тоташу юлы белән алу энергетиклар өчен төп проблемаларның берсе булып кала. Бу аеруча кышкы чорда электр энергиясы яктылык өчен генә түгел, җылылык өчен дә кулланганда нык сизелә. Кызганыч, электр энергиясын урлаучы гражданнар әлеге гамәлләрен зур гөнаһка санамыйлар. Аларның фикерен буенча, базар яисә кибеттән товар урлау җинаять булса, электр энергиясыннан бушлай файдалану исә зур югалту түгел. Шулай булуга карамастан, бүген тарифлар шул исәптән халык өчен дә очсыз түгел. Гадел булмаган юл белән электр энергиясына чыгымнарны яңга калдырырга тырышкан, ягъни урлашкан кешеләр аркасында башка кулланучылар да зыян күрә. Электр линияларына законсыз тоташу аларга артык зур авырлык сала һәм нәтиҗәдә электр энергиясының сыйфаты начарлана. Моннан намуслы кулланучылар зыян күрә. Шелтәр компаниясе Ачык акционерлык җәмгыяте Алабуга электр шелтәре филиалы хезмәткәрләре тарафыннан соңгы 6 айда 15 килешүсез һәм 38 исәпсез электр энергиясын куллану очраклары теркәлә. Электр энергиясын урлау элекке еллар белән чагыштырганда күпкә кимесә дә, Алабуга электр шелтәре филиалы хезмәт күрсәтүче районнарда әле дә булгалап тора икән. Экономия ясау йөзеннән ниләр генә кылынмый, законсыз рәвештә ялганудан башлап, исәпләү прибаларын эшчәнлегенә комачаулау да күзәтелә. Хищение электроэнергии – это несанкционированное
подключение к электрической сети, а также вмешательство в работу электрического счетчика. Электр линияларына законсыз тоташу аларга артык зур авырлык сала һәм нәтиҗәдә электр энергиясының сыйфаты начарлана, ә моннан намуслы кулланучылар зыян күрә. Аларны кисәтеп әйтәсе килә, электр энергиясына законсыз тоташу аерым алганда электр җылыткычларының шулай куллану еш кына чыбыкларның артык җылынуына китерә, ә моның аркасында янгын чыгарга я булмаса кешегә электр тогы сугырга мөмкин. Законсыз рәвештә электр энергиясын урлаучыларны ачыклау бигрәк тә рейдлар ясаганда килеп чыга. Үз белдеклек белән линияга ялгану, исәпсез генә куллану очраклары даими ачыкланып тора. Район электр челтәре хезмәткәрләре мондый эшне көн саен диярлек башкара. Аларның максаты намуссыз гражданнарны ачыклау гына түгел, ә профилактик сөйләшүләр дә алып бару. Хищения все равно они со временем выявляются. Как у нас в народе говорят, сколько веревочки не весь, а конец все равно будет. Халыкка мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә. Бүгенге көндә безнең хезмәткәрләргә урлауның барлык очраклары да билгеле. Моның өчен 10 меңнән башлап йөзәрләгән меңнәр түләргә туры килүе бар. Ә шул ук вакытта законлы рәвештә электр энергиясын куллану 1000 сумнан да артмый. Әлеге рейд әле соңгысы түгел, көннән-көн бушка сыр алырга теләүчеләр килеп чыгып тора. Әгәр дә сез законсыз рәвештә электр энергиясын урлау очракларын беләсез икән, экрандагы телефон номерларына шалтыратуыгыз сорала. Некоторые рекламщики почему-то надеются перекричать своих конкурентов. Они используют совершенно недопустимую громкость в своей рекламе. Это вызывает дискомфорт у теле- и радиослушателей. Излишне громкая реклама незаконна. Штраф до 500 тысяч рублей. Решили подключиться к интернету, но все интернет-провайдеры значительно повысили цены на услуги? Это картельный сговор. Картели и сговоры являются экономическим преступлением и наносят вред потребителям, бизнесу и экономике страны. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Халыкның тиңдәшсез байлыгы туган теле. Более 40 жизней разбиваются каждый вечер из-за управления автомобилем в нетрезвом состоянии. Выпил, не заводись, разобьешься. Движение безопасности. бездтп.ру